язгандар тәкъдир тураһында аңлатыгыз әле. Кайһы бер кеше әйтә, Аллаһ үзе шулай кушкан. Шуңа мин намаз кылмайм. Кушһа намаз укырмын ди. Алла Тәала үзе безнең юлды алдан төзегән. Нимә булырын алдан белә. Бындай һүз яңы түгел. Бының турала хатта Коръәндә әйтелгән. Ошо дөньяла ниндәй генә гөнаһкар кеше булмаһын, ул ана шул һүзде әйтә. Алла Тәала кушкан бит минең мана шулай булуымды. Шуңа мин үземне шулай тотам. Алла Тәала кушкан миңа урларга, шундай гөнаһтар кылырга, әле мана намазга ла баса алмайм. Бул бит барыһы ла Алла Тәаланан дип. Бул кешеләр үзләренең ялкаулыгын, үзләренең теге гөнаһтарын нисек теләйдер шулай яшәвен Алла Тәаләгә япһаралар. Бер яктан нисектер Алла Тәаләнең үзеннән, диндән көлгән һымак була. Бындай кешеләргә бары тик бер кисса гына хәтерләтергә була. Гомәр радиллаһу анһу бер бурзы тотканда, уның кулын кисергә боерган. Шул кеше әйтә ди, "Һуң Алла Тәала кушкан бит миңа мына шулай бур булып яшәргә" дип. Һәм Гомәр радиллаһу анһу әйтә ди, "Алла Тәала әгәр һиңә шулай кушкан икән бур булырга, миңа ул кушкан һинең кулыңды кисергә" дип. Мана шул кешеләргә лә әйтеп була. Әгәр һин мана ошондый мантык менән яшәйин икән, ошондый логика, Алла Тәала кушкан, шуңа мин шундый. Тимәк, был мантыктың азагын да әйтеп куй. Тимәк, Алла Тәала һиңә кушасак, ошо намаз кылмаганың өчен, башка гөнаһтар кылганың өчен ниндидер яза алырга. Шуның менән һин ризамы? Без тәкъдиргә хылтанырга тиеш түгелбез. Алла Тәала безгә ихтыяр биргән. Ана шул кешенең ихтыяры теге я был юлда хайлауы бит. Ул ана шул яза я савап алырга юл. Кеше был дөньяга килгән, Алла Тәала уга бит бүләк биргән. Һинең теге я был юлды хайларга бит. Һинең ихтыярың бар. Шуга һин белә күрә әгәр, әй мана Алла Тәала кушкан, мин ошо юлды хайлайм. Тимәк, был юлда һиңә язала буласак. Әгәр һин әйтәң икән, мана мин изгелек юлын хайлайм, ошо юлдан китәм, Алла Тәала миңа савап бирер дип ышанам. Мана был да тәкъдир, тегелә тәкъдир, был да тәкъдир бер яктан. Ләкин бында һинең ихтыярың бар.